90-нчы елларда әти-әниләр улларын хайр өчен ачулана иде. Мәктәптә уйлап табылган приколлар, бойфрендлар белән килеп чыккан обломнар әле дә күңелләрне җилкендереп куя. Хәзер исә безнең хейтерлар һәм пранкерлар артып китте. Алар социаль шелтәрләрдә фейк таратып, хайп һәм лайк артыннан чабыша. Замана узган сайын телебез дә чуарлана. Өлкән буын яшьләрне аңламый, алар үз чиратына Тукай телен онытып бара. Без кай вакыт үз балаларыбызның да мәктәптән кайтып безгә нәрсә сөйләвен аңламаска мөмкинбез. Чөнки аларның үз теле, анда алынма сүзләр генә түгел, сленг өстенлек итә. Ну как идут дела? Дела моща! Что? Классно, говорю, еще один фитиль такое сморозил. Подкатывается к шкету, дай, говорит, велик погонять, сел и почесал. Без 5-нче елны бер көнне уяндык таң белән. Эшкә дәгъват итте безне кемдер изге нам белән. Тукай шигыре бу. Аның иҗатының төрле чырларын карасак, башын аңларга катлаулырак, ахыргы чыры хәзер аңлашыла. Тәррәкый, прогресс, имана салым, каст, омтылыш, фәхрләү, мактау, тәфсир, аңлату, матлап, теләк. Гасыр элек яшәгән әби-бабаларыбыз белән сөйләшсәк, без алар безне аңлап бетерер иде микән? Югаргы басма мәгърур. Мин югаргы, сез түбәнсез ди. Ничек гали минем урыным? Түбәнгеләр күрәмсез ди. Тукай исән чагында ук сәхнәләштерелгән беренче театрда татарлар полиция, пристав, извозчикларны русча гына атый. 1976да татарның легендар Әлдермеш бабай тамашачыга дачаның нәрсә икәнен аңлата. 74тә әниләр һәм бәбиләрдә татар исемнәрен үк тәрҗемә итә башлыйлар. Извозчик, Тукале, айда пристав кайдым, пристав. Бер генә тик тормыйсың әлмәндәр абзый, тагын ниләр эшлисе? Даша? Айда. Гөлфине. Гөл. Цветок. Беләсеңме цветокны? Галимнәр алынма сүзләргә гадәти әйбер дип карарга киңәш итә һәм алар белән көрәшергә кирәк дип санамый. Ул тел өчен кирәкле дә күренеш әле. Телнең үсеше шулай бара. Республика урынына җөмһүриятне тәкъдим иттеләр 90-нчы елларда. Күрәсез кирип китә алмады. Минемчә моның сәбәбе инде республика сүзенең моңа кадәр татар теленә үтеп кирип, халыкның аңына сеңгән иде. Без сораштырган казанлылар хәзер рус сүзләрен еш куллануын әйтә. Бер яты рус, милләт белән яшибез бит инде. Хайран керә. Тырышабыз сөйләшергә. Минем уйлавымча, без бәләкәй булганда да урыс сүзләре кергәне бар иде. Хәзер тенденция интеграции бит. Поэтому естественный процесс дип уйлыйм. Балалар татарча сөйләсәк тә, алар русча җавап бирәләр. Менә шуларга ярып без дә кирип китәбез инде рус теленә. Сизелә шул инде безгә значит безнең словарный запас җитми. Татар телен күбрәк өйрәнергә кирәк безгә. Соңгы 22 ел эчендә Татарстан галимнәре 50дән артык сүзлек төзегән, әмма алар дөньяга чыгуга искерә башлый диләр. Инглиз телендә көненә 4-5 сүз, рус телендә 2-3 сүз барлыкка килә, татар теленә көненә 1 сүз өстәлә. Димәк, былтыр чыккан сүзлеккә 365 сүз теркәлми калган. Әмма аларның татар теленә нәкъ менә татарча кирип китүе бездән генә тора ди белгечләр. Иң мөһиме телгә ятышлы, аңлаешлы булырга тиеш. Ул беренчедән аның мәгънәсен ачып бирергә тиеш. Санак дигән чагында ул санау өчен генә түгел бит компьютер, ул күбрәк эшләр башкара. Икенчедән, әгәр дә без аны кулланабыз икән, ул нинди норма булырга тиеш, норматив. Әгәр дә безнең шундый норматив сүзләр булдырып, шушы сүзлек кысаларында бөтен матбугат, бөтен нинди учреждениялар, ведомстволар, бөтенесе шундый эшләсә, тәрҗемәчеләр, һәм инде ул безнең кулланышка кирип китү ихтималы зуррак булачак. Менә боралык дигән сүз монда да кермәгән әле, бу безнең яңа сүзлек. Татарның бүген 6 томлык аңлатмалы сүзлеге бар. Анда 70 меңнән артык сүз, 10 меңнән артык фразеологизм теркәлгән. Соңгы басмага кергән яңа сүзләр: аккаунт теркәлү, обувница аяк киемлек, соя Кытай борчагы, турка җәзвә, махсус хәрби операция, демилитаризация һәм башкалар. Барысы да чыр, вазгыять, цифрлаштыру, башка илләр белән сату алу эшләре белән бәйле. Яңалык ул күренешләр белән бәйле. Әгәр дә безнең телебездә ул күренеш бар икән, аның татарча сүзе булачак. Әгәр безнең телебездә ул күренеш юк икән, ул сүзне без әлбәттә инде ул күренеш уйлап табылган
телдән алабыз үзебезгә. Тел ул һәр вакыт үсештә. Бу күренешне галимнәр хәтта телләрнең бер-берсен баету дип атый. Татар лексикасының 40% гарәп фарсы сүзләреннән тора. Бүген инглиз теленнән күп керә. Фейк, сайт, мейл, компьютер, принтер, сканер – булар без уйлап тапкан әйберләр түгел, димәк сүзе дә шитнеке. 10-20 ел кулланганбыз икән, алыштырып торуның да нәтиҗәсе булмаячак. Әйбер килә, әйбер белән аның исеме килә. Ләкин яңа гына кирип бара торган сүзләргә баштан ук электреп алсаң, алар әдәби телгә кирип китә алар. Коронавирус елында менә үз изоляция сүзе барлыкка килде. Теге газетаны карадык, бу каналны карадык, теге радиодан шулай ишеттек, булай иттек тә, ахыр чиктә үз изоляция дигән бер модельгә килеп калыпка килеп туктады. Бирәктә яшьләр телендә, нәкъ рус теленнән, хәтта Европа телләреннән кергән сүзләр күп, һәм алар аны актив кулланышка кертә. Әмма икенче яктан урта буын өлкән бу дип әйтим, татар теленең әле классик формасын саклап сөйләшәбез икән, без аны саклау өчен үз кулыбыздан килгән эшләргә тиеш. Ягъни, алдагы буын үз чиратында ул әлеге кыска сүзләр белән, яисә сүзнең бик пассив катламы белән генә түгел, киң катламын белергә тиеш. Галимнәр бүген теленең классик нигезен сакларга тәкъдим итә. Барлык яңа алынмалар шушы сөйләм байлыгын тулыландыру өчен генә кулланылса яхшы. Татарский язык, я вам скажу тем, кто не знает, очень логичный язык. Вот, допустим, лар прибавляешь в конце, и становится множественное число. Соответственно, в зале сидят татары, как сказать, татарлар, да? Алия Хайретдинова, Гадель Миндубаев, Данил Филатов. Адымнар.